Һәр татар жаңа кеше татарның йөзен кашы булган Камал театрын яратырга тиеш. Ә миңа Камал театрын ярату кайчан килгән? Хәтерлим, бәләкәй чагымда әнием белән телевизордан спектакльләр караганым. Иң яраткан спектаклем Зәңгәр шәл иде. Шул чакта күңелемә уй килде. Казанга укырга керсәм, Камал театрының бер генә спектаклендә карамыйча калмас иде. Шул хыялым 2011 елда тормышка аша башлады. Яраткан спектаклем Зәңгәр шәлгә бардык. Анда мөхит, милли матурлык, тамашачыга игътибар һәм ихтирам безне әсир итте. Ә Камал театрын бүген мин ни өчен яратам соң? Элеккеге йолаларны яшьләр күңеленә кире кайтарулары өчен, йөрәкнең бер вакытта да картаймавын исбатлаганнары өчен, бала чагымны алып кайткан спектакльләре өчен, булачак һөнәренең тирәнлеген аңлатканнары өчен, тормыш авырлыкларыннан арындырып ял иттергәннәре өчен, күп еллар репертуардан төшмәгән легендар әсәрләре өчен, чит ил драматургиясе белән якыннан таныштырулары өчен, үземнең тормыш вакыйгаларымны сәхнәдә чагылдырганнары өчен, замана яшьләренең мәхәббәтен сурәтләгәннәре өчен, артистлар белән үткәрелгән күңелле очрашулар өчен, төрледән-төрле форум, фестивальләр өчен, төрле төбәктәге тамашачыны сөендергәннәре өчен, театрның музыкаль өлешен алып баручы кабатланмас оркестры өчен, театр сәнгатен замана белән бергә алып баручы, дөнья күләм дәрәҗәгә күтәрергә тырышучы җитәкчеләре өчен, талантлы, аңлаучан, гади артистлары өчен, эшкәрсез, игътибарлы, тырыш хезмәткәрләре өчен яратам. Камал театрында тылсымлы көч, әниемнең 60 яшьлек юбилеен, классташлар очрашуын, барлык бәйрәмнәрне һәм тантаналарны шунда билгеләп үтү традициясен тудырды. Камал театры мөхитендә мин бик күп мәшһүр кешеләр белән аралаштым. Күп танышлар, чын, ихлас, якын дуслар, сердәшчеләр таптым. Үз зәвыгымны арттырыр өчен, үземне бәхетле һәм иркен хис итәр өчен Камал театрына йөрергә һәм спектакльләрен кат-кат карарга тәкъдим итәм. Ә мин үзем һаман бер сүзне кабатлыйм. Сезнең белән бергә булырга мин һәрвакыт әзер. Хыялларым сыңга